Bizning millatga mana bugun zo'r bayram Kurgan өлкәсендә ачыла бина татар өлкәсе оешмасы. 2016 елны безгә килде Ринат Зинурович Закиров. Шул вакытны без килеп карадык. Шушы бинаны ремонт ясалмаган 1850 елгы здание бу. Шул көне без килеп карадык, әйттек, без булдырабыз. Шуннан соң башланды безнең эш. Шул бинаны китергәле шундый состояниегә бүгенге көнгә. Күрәсез, ничек монда ясалган. Без Курган өлкәсендә 18 татар авылы, 25 мең кеше татар милләтендә яши. Көн сайын Курган өлкәсенә килеп тора, кеше китеп тора. Бара торган урыныбыз юк. Хәзер ярты ел элек ачып пробный ачулар булды инде. Халык килеп тора, капка төбенә көтәләр, качан безнең бинабыз ачыла. Курганда үзендә 2500-3 мең татар яши. Аларга да бик зур бәйрәм булачак инде. Бүген көндә бар безнең проблемалар, татар теле укыту буенча иң зур проблема шул. Уку бара, сәгатьләрен без сорыйбыз күбрәк. Кайда килеп чыга, кайда бик авыррак бара. Но эш бара, телне укытабыз. Культур буенча ставкаларда килеп биреп тора хөкүмәт, Аллага шөкер. Бик актив булды соңгы 2 ел спонсорлар. Элекке белмәгән кешеләр хәзер килеп безгә ярдәм итәләр. Бик зур рәхмәт аларга.